Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Илмира Шарифуллина, исәнмесез. Бүген безнең программада Азнакайда күптәннән көтелгән православие храмы ачылды. Районыбыз мәчетләрендә дин гыйлеме буенча укулар башланды. Кичә 30 сентябрь көнне Азнакайда православие храмы ачылды. Әлеге чарада Татнефть компаниясының генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Бу мөһим вакыйганы православие динендәгеләр аеруча түземсезлек белән көттеләр. Моңа кадәр православие динендәге райондашларыбыз шәһәребезнең Мәхмүд Хәсәнов урамында урнашкан приходка һәм Актүбә бистәсендәге чиркәүгә йөриләр иде. Исегезгә төшерәбез, гыйбадәтханә төзелеше 2012 елда ук башланган иде. Узган елның декабрендә изге дин, өмет, мәхәббәт һәм аларның әниләре хөрмәтенә соборның гөмбәзе һәм хачы яктыртылды. Мәхәббәт белән төзелгән әлеге изге йортны да изге Троица хөрмәтенә атадылар. Мать их, София, дала своим дочерям имена в честь 3 великих христианских добродетелей, в честь веры в Бога, да, надежда на спасение и любви к Богу. И эти девочки, они настолько с детства были проникнуты христианской верой, что даже отдали свои жизни, так как жили в первые века христианства, когда вера православная была гонима. И, конечно же, за свой подвиг церковь их прославила в лике святых. Их мать звали София, что значит премудрость. Это была умная женщина, которая своей премудростью вот так наставила вере христианской своих дочерей, что до сих пор на протяжении 2000 летий церковь и народ христианский прославляет их имена. Сбылась давняя мечта православных Азнакаева-Азнакаевского района, и сегодня вот храм торжественно открыт. Я хочу вот всех православных поздравить с сегодняшним праздником. Мы в мире, в согласии проживаем друг другу, помогаем, поддерживаем друг друга. Вот и в дальнейшем я всем желаю крепкого здоровья, дружбы, мира и добра. Татнефть компаниясы Азнакай балалар паркына, шулай ук 9-16 балалар бакчаларына күп функциялы уен зоналары бүләк итте. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Татнефть яшь буынны үстерүгә аерым игътибар бирә. Компания мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең социаль климатын яхшырту буенча актив һәм максатчан эш алып бара. Ел сайын балалар бакчаларын төзү, ремонтлау һәм җиһазлау өчен финанс бүлеп бирелә. Узган җомгада Салават күпере һәм Әкият балалар бакчаларында атынгыч, ял итү корылмалары тагын урнаштырылды. Хәзер балалар рәхәтләнеп уйнаячаклар һәм нефтчеләрне зур рәхмәт белән искә алачаклар. Бүген шәһәрнең балалар паркында совет мультфильмнары персонажлары булган кечкенә Әкият шәһәрчеген хәтерләтә. Ул үзенең матурлыгы, чисталыгы һәм тәртибе белән шаккаттыра. Балалар паркы реконструкциядан соң 2006 елда ачыла. Бу игелекле эшкә районның һәр сәнәгать предприятиесе һәм оешмасы үз өлешен кертә. Реконструкция эшләренең төп өлешен Татнефть компаниясе үз өстенә ала. Бу паркны соңыннан үзенең бөтен көчен, белемен нефть тармагы үсешенә багышлаган шәхес Рауил Ишкаев исеме белән атадылар. Барысы да безнең халык өчен, район һәм шәһәр өчен эшләнә дип билгеләп үтте Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин. Вот ежегодно выделяются денежные средства, выделяются вот такие мафы, игровые, детские площадки, и дети с удовольствием играют, приходят в парки, в детских садах играют. Такая огромная помощь оказывается со стороны Татнефти. И созданы прекрасные условия, они все очень современные, очень с хорошим качеством изготовлены. И поэтому здесь никаких нареканий нет. Только слова благодарности. И родители благодарят, и дети играют. Балаларның якты, бәхетле йөзләрен күрү бик куанычлы. Иң мөһиме, нефтчеләребез яратып тудырган матурлыкны саклап тоту. Дәвам итәбез. 29 сентябрь көнне Азнакай шәһәре һәм районы мәчетләре каршындагы курслар укытучыларының семинар киңәшмәсе булды. Анда башка районнан да кунаклар катнашты. Районда булган барлык мәчет мәхәлләләрдә 1 октябрьдән уку-укыту курслары башлана. Без монда җыелдык
Яңа ел уку башыннан, уңайыннан укытучыларның семинар киңәшмәсенә узган елдагы уку елында нинди уңышларга ирештек, нинди нәтиҗәләребез бар һәм инде киләсе ел уку елына нәрсәләр эшләргә планнар белән, киңәшү белән башка районнардан да без чакырдык укытучылар, остазлар, мөгаллимнәр, алар да үзләренең нинди укыту усуллары сөйләячәкләр. Укулар дини тәрбия бердәм программасы белән алып барыла. Әдәп, әхлак, гакыйдә, тәҗвид, Коръән, фикъһ һәм башка фәннәр укытылачак. Әлбәттә, булар барысы да әхлак, тәрбия, ислам дине гыйлеме нигезләренә таянып алып барылачак. Мәчет мәхәлләләрдә тәҗрибәле, гыйлемле мөгаллимәләр һәм остазлар эшли. Мәчет каршындагы курсларның дини тәрбия программасы 3 елга исәпләнгән. Бүген инде әлеге курсларны узган йөзләрчә райондашларыбыз белемнәрен тормышта уңышлы кулланалар. Семинар эшлекле шартларда барып, киңәшмәдә катнашучылар уку, укыту һәм башка мәсьәләләр буенча үзләренең тәкъдим фикерләрен дә җиткерделәр. Шәһәребез көннән-көн төзекләнә, матурлана бара. Әмма арабызда шул гүзәллекне, тәртипне сакламаучылар, булганны җимереп, бузып йөрүчеләр дә бар. Паркларда, yol урыннарында игътибар итсәгез, күпме утыргычлар, спорт инвентарьләре йолкып, ватылып, таланып беткән. Үзебез яши торган җир бит. Булганның кадерен белмәүчеләрнең арта баруы күңелсез һәм аяныч күренеш. Әлеге вандализм күренешләренең арынып, шәһәребезнең төзеклеге, yol урыннарының матурлыгын саклауда бергәләп көрәшсәк иде. Шәршәмбе көнне район һәм шәһәр мәдәният йортында татар халкының легендар җырчысы Илһам Шакиров истәлегенә татар җыры фестивале булып узды. Тулырак алдагы сюжетта. Фестивальдә шәһәр һәм авылларда эшләп килүче иҗади төркемнәр чыгыш ясады. Монда туган телгә мәхәббәт тә, милли матурлыкта тулысынча яктыртылды. Халкыбызның бөек улы Илһам ага Шакиров репертуарыннан алынган җырлар күңелнең иң нечкә кылларын тибрәтә. Шәһәрнең мәдәният сараенда көн дәвамында милли моңнар, татар җыры яңгырап торды. Әйе, милли мирасларыбызны саклаганда татар халкы яши, татар теле яши. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Сезнең хатлар аша төзелгән бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлыйбыз. Экраннар каршына котлау тыңларга Гатин Рамил Исмәгыйль улын дәшәбез. Әлмәт районы Яңа Чишмә авылында дөньяга килеп, бүгенге көндә Җәлил бистәсендә гомер кичерүче иң кадерле якын кешебез Гатин Рамил Исмәгыйль улының 3 октябрь көнне матур бәйрәме туган көне. Шушы юбилее уңаеннан аңа иң ихлас матур котлауларыбызны юллыйбыз. Безнең кадерлебезнең балачагы мәктәп еллары Казакстан якларында үтә. 1984-86 елларда армия сафларында хезмәт итеп кайта. 1990 елда гомерлек яры Физалия белән матур тормыш корып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләндереп, 1991 елның 2 октябрендә уллары Раил туа. 8 елдан соң 1999 елда кызлары Регина туа. Инде 2000 елның июнь айында 3 балалары Динар дөньяга килә. Шулай итеп, 3 баласы тормыш иптәшенең кадерлесе булып, сөенеп, шатланып яши ул бүгенге көндә. Кадерлебез, 55 яшьлек алтын юбилеем белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы, ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булсын сиңа. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә генә төренеп яшә.
55 ел узып кеткен, сизелмей генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле. Гомерең буйларына сау, сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Физалия, улың Раил, киленең Лилия, оныгың Рамин, кызың Регина, улың Динар һәм кодагыйларың котлады дигән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Рамил әфәнде, шушы матур котлауларга без дә кушылабыз. Сәламәт һәм бәхетле булып гомер кичерегез. Балкып тора гомер көндәлегендә, без җыелдык тәбрикләргә, туганнар белән бергә. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Сокланырлык гомер юлың, уңган диеп хәрештә, бишле куйган хак тәгалә, бишле куйган фәрештә. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Туган җанлы булган өчен, бишле диләр туганнар, бишле диләр тормышыңа, яннарыңда булганнар. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Куядысылар, шындыз булганың өчен, яңадан бер 55-не үтәрлек булсын көчен. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 алган көн, һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Котлы булсын туган көн. Алдагы котлауыбыз Шафикова Рәзинә Сабур кызы хөрмәтенә булачак. Җырымның моңы, тормышның нуры, кадерлем минем, газизем минем, игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем.
3 октябрьдә Стәрледә туып үскән, хәзерге вакытта Туйка авылында яшәүче, безнең өчен бик кадерле булган әнием, әбиебез, кодагыебыз Шафикова Рәзинә Сабур кызына 75 яшь тула. Безнең әни Сабур бабай белән Саимә әби гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Ишле семьяда туып, бер-берсенә терәк булып үсәләр алар. Үсеп буйга җиткәч укулар тәмамлап, Туйка дигән авылга эшкә кайта. Авылыбызда әни, әтиебез белән таныша. Алар бергә 53 ел тату гомер итәләр. Матур гына яшәгәндә гаиләбезгә зур кайгы килде. Мәрхәмәтсез җир әтиебезне бу дөньядан алып китте. Әниебез бу кайгыны бик авыр кичерде. Гүя аның яшәеше әти белән китеп барды. Ничек кенә авыр булса да, тормышны дәвам итәргә үзендә көч тапты әни. Хәзер менә без балаларың белән бергә яшибез. Өйгә кайтсак, ишегебез ачык. Әни безне тәмле ашлары белән көтеп тора. Оныкчыклар белән уйнарга бик ярата. Син аларның һәрберсе белән уртак тел табасың, уйныйсың. Алар да әби дип өзелеп торалар. Гаиләбезнең якты кояшы, сөекле әнием, әбиебез. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсәң дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши беләсең. Безне дә үзе кебек итагатьле, сабыр, түземле булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерде ул. Бүгенге көндә дә безгә төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы иң изге, иң кадерле илаһи зат ул. Рәхмәт сиңа, әнием, барысы өчен дә. Бәйрәмең котлы мөбарәк, бәхетең һәр чак түгәрәк булсын. Кайгы хәсрәт күрми, без балаларыңның бәхетенә куанып, һәр мизгелдән тәм табып, безнең җан җылыбызны тоеп яшәсәң иде әле. Ходай Тәгалә сиңа саулыкны бирсен, кул-аякларың бер кайчанда сызламасын, туган өебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атлап кермәсен. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кышып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшь әле, әни, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без диеп яшисең син, күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әни синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет, әни, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчен дә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә, йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Иң изге теләкләр белән кызың, кияүең, оныкларың, оныкчыкларың, кода-кодагыйларың һәм барлык туганнарың диелгән әлеге матур эчтәлекле котлау хатында. Хөрмәтле Рәзинә апа, шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Матур җыр сезгә туган көн, юбилей бүләге булып барып ирешсен иде. Булмасаң миндә булмас идем, аңлыйм, әни, аңлыйм барысын. Син бит миңа гомер бүләк иттең, гомердән дә кыйммәтле барысын. Шушы яшендә дә сиңа, әни, мин һаман да бала шул инде. Күпме тырышсам да сиңа булган бурычларым кала шул инде. Шушы яшемдә дә сиңа, әни, мин һаман да бала шул инде. Күпме тырышсам да сиңа булган бурычларым кала шул инде. Булмасаң миндә булмас идем, ә син, әни, шундый сөйкемле.
Күпмегенә рәхмәт укысам да, рәхмәтләрем җитмәс шикелле. Шушы яшемдә дә сиңа ни, мин һаман да бала шул иде. Күпме тырышсам да сиңа булган, бурычларым бала шул иде. Булмасаң миндә булмас идем, Ходай шулай кушкан күрәсең. Син әле дә яшьләр кебек әни, күзләр генә тия күрмәсен. Шушы яшемдә дә сиңа әни, мин һаман да бала шул иде. Күпме тырышсам да сиңа булган, бурычларым бала шул иде. Шушы яшемдә дә сиңа ни, мин һаман да бала шул иде. Күпме тырышсам да сиңа булган, бурычларым бала шул иде. Күпме тырышсам да сиңа булган, бурычларым бала шул иде. Бурычларым бала шул иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Көзләр җитте диеп моңсуланмагыз. Бары көзнең матурлыгына карап, сокланыгыз, шатланыгыз. Ә мин сезгә бәхетле киләчәк теләп сау булашам.